Qadrli Buyuk Vatan Soğuş veteranlari, tıl xizmatçanlari, hurmatli zeyliler, barıгызны да Buyuk Җиңү көне белән котлыйм. Җиңү көне Buyuk Vatan Soğuшы елларында ватан азатлыгын һәм бәйсезлеген фидакарларча саклаган халкыбызның үлемсез батырлыгы турындагы хәтер ул. Зәйлеләрнең һәр буыны җиңүчеләрнең улы батырлыгын хәтерли. Без илебез иминлеге өчен һәлак булган солдатларны һәм хәзерге вакытта исән булган ветераннарны хөрмәтлибез. Күп милләтле халкыбыз батырлыгына сокланабыз. Buyuk Vatan Soğuшы елларында Зәйдән 11600 кеше фронтка китә. Аларның 7410-сы туган якларына әйләнеп кайтмый. 2800 якташыбыз хәрби медальләр һәм орденнар белән бүләкләнгән. Бу үзенчәлекле көндә без сугыш ветераннары һәм бүген илебез иминлеге сагында торучы солдатларга зур хөрмәтебезне белдерәбез. Барыгызны да милли горурлык һәм бердәмлек символы булган Бөек Җиңү көне белән котлыйбыз. Сезгә сәламәтлек һәм озын гомер, гаиләләрегезгә иминлек һәм бәхет, тыныч һәм якты көннәр насыйп булсын. Бөек Җиңү көне белән тирән ихтирам белән Зәй муниципаль районы башлыгы Разиф Кәримов.